Я Бехузина Амалия, ученица 8 Г класса. Учусь в школе ГБУ СОЖ ОС «Лидер» номер 5 городского округа Кинель. Руководитель Львова Дарья Юрьевна. Автор стихотворения Габдулла Тукай. Стихотворение «Казан, уи Казан арты». Казан, уи Казан арты. И Казан şöhreti rası tauda züşşender gibi. Mescidin, çirkinleri, kırçısları şemler gibi. Sidüzini çırnagan, her bir yazge nur çeçe. Бик мәһабәтле торасың, барчага юл күрсәтә. Нурала синең бөтен як. Чистополь, Стас, Тәтеш, һәм Чебоксарга, Мамадышларга, Малмыжга төш. Бер барылда и Казан. Син бу Казан артын кара. Нур чәчеп, үз язге. Үз язын кап-кара. Үстебел төшми ди. Шем лампаның нур һичби. Шул микән монда дөрес шул. Ах аны, җен арганы.